Алдагы кытлау сәламен біз Николина станциясына йоллыйбыз. Бүген үзенең олы 70 яшьлек матур юбилеен Кече Труев авылында туып үскән якташыбыз Нугайбекова Кадрия Кияметдин кызы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан улы Расим, килене Алиса, улы Айса, килене Гөлнур, кызы Әминә, кияве Муса һәм барча яраткан оныклары, оныкчалары кытлыйлар. Нәк 70 ел элек ишле, 10 балалы гаиләдә иң өлкән чәчкәләре булып безнең газиз кешебез туган. Билгеле, үзеннән соң туган 9 эне сеңелләрен үстерешер өчен аңа бик тиз ылыгаерга туры килә һәм үз балачагында ул әнисенә ярдәм итеп үткәрә. Бары 7нче сыйныфны укып бетереп, фермага сыер савучы булып эшкә урнаша. 14 яшеннән алып 5 ел колхозда хезмәт итә. Нужа арбасын тартып, эне сеңелләрен үстерешә. 19 яшендә инде ул үзенең яраткан тормыш иптәшен очратып, кияүгә чыга. Бик иртә аның әнисе дә үлеп китә. 8 энесе һәм 1 сеңелесе кабат аның карамагына калалар. Аларны урнаштырып, кеше итәр өчен ул бик күп көч куя. Барчасында дигәндәй, туйларын уйнашып, нык ярдәм итеп, шын өлкән апа исемен лаеклы килеш яклап чыга. Аңа ул чак әлбәттә яраткан әтиебез, бабабыз Нугайбеков Ярулла Хайрулла улы терәк була. Ул заман махсус техника артында Искра колхозында эшли һәм авылда иң абруйлы кешеләрнең берсе була. Бүгенге көнгә кадәр аны да, гаиләсен дә иң хөрмәтле гаилә буларак кына телгә алып сөйлиләр. 30 ел ул үз гомерен колхозга эшләүдә багышлый. Көн-төн, армый-талмый, 4 балаларының иминлеге өчен эшләп килә. Гадел, тыйнак, акыллы әти-әниебез барысын да үз көчләре белән булдырырга өйрәнәләр. Гомере буе гадел юлдан гына атлап баралар. Кызганычка каршы 1975 ел гаиләбезгә бик олы кайгы китерә. Өебездә янгын чыгып, барлыкны гына түгел, иң кадерле балабыз Рәисне дә 3 яшь ярым чагында мәңгелеккә алып китә. Шул кайгыны яңадан өй салу дәрте бастыра төшә. Әмма әти-әниебезнең гомерлек ярасы һаман төзәлмәс булып күңел әрнетә. Әти белән әниебез безгә, балаларга, кечкенәдән үк иң матур сыйфатларны гына тәрбияләргә тырыштылар. Эшләргә дә өйрәттеләр, кешене кеше итеп, олыларны олылап яшәргә насихат бирделәр. Барыбыз да үсеп җиткәч укыдык. Уллары Расим Усольяда инженер һөнәрен үзләштерде, аннары Германия илендә хәрби хезмәтен үтәде. Айса уллары да абысының изеннән барып, шушы уку йортын ук тәмамлап, Мәскәү шәһәрендә 2 ел хәрби хезмәтен үтәде. Кызлары Әминә дә кулына тегүче һөнәрен алды. 1993 елны кызганычка каршы әткәебез нык авырап китеп вафат була. Ул чак бары Расимыбыз гына үз гаиләсен булдырып яшәп килә иде. Әниебез пар канатын югалткач та, үзенең нык хылкын күрсәтеп, безне дә шулай ук олы тормыш юлына бастырырга көчен тапты. Барыбызның да туйларын үткәреп, уяларыбызны кырышты. Бүгенге көндә әбиебез өлкән улы Расим һәм килене Алиса белән яшәп киләләр. Барыбыз да әниебезне бик яратабыз. Ул үзе ашамыйча гомере буе балаларына каптырырга тырышты. Һәм бүген дә ул шундый ук, соңгысын да кешегә бирергә хәзер булган киң күңелле, юмарт кешебез. Бүгенге көндә инде әниебезнең 7 оныгы һәм 3 оныкчасы бар. Әтиебез үлеп киткәч, әниебез нык Аллага табынып, туры юлдан гына атлый бирде. Ул бар дугаларын өйрәнеп намазга басты. Әлхәмдүлилләх, ул инде олы булуына карамастан бүгенгесе көндә дә бер көндә уразасын калдырганы юк. Изгилекләр кылып, бик матур бу дөньяда яшәп килә. Әниебез безнең бик тырыш, гадел, акыллы хатын-кыз. Рухи яктан аңа һаман бары 30 яшь кенә сыман. Без анарга шатланышып кунакка кайтабыз, ул безне бәхеткә тулып каршы ала.
Көп җирләре авыраса да ул гомердә дә уфтанып йөрми. Гел бөтен авырлыкны юморга, көлкегә тартып яши. Оныклары янында ул чабып та, сикереп тә йөри. Артык аларны өстен куеп, ни теләгәннәрен, ни сораганнарын үтәргә дә тырыша. Ул барыбызны да аңлый. Һәммәбезнең йөрәгенә дә юл таба ала. Сүзендә, киңәшендә аның без алтыннан саныйбыз. Котлы булсын газизыбыз юбилеең. Бел, безнең өчен дөньяда син иң кадерле һәм иң яраткан кешебез. Әни, әни, бу көннәрдә синең үткән тормышыңны барладык. Гомер йомгагыңны сүткән чакта бик күп нәрсәләрне аңладык. Әниләрнең диләр кадерләрен үзең әни булгач аңлыйсың. Сезгә булган шиксез рәхмәтләрне күтәрердәй үлчәү бармысың. Бүген синең туган көнең, әни. Бигрәк матур гомер кичкәнсең. Тормыш шәрабының әшесен дә, тешесен дә инде эчкәнсең. Гомер диңгезенең дулкыннары сыйпамаган һәр шәр битеңнән. Сабыр булдың. Бу сыйфатың сиңа күчкән ахры ана сөтеннән. Иң якын кешебез син безнең. Барыбызның олы терәге. Якты кояш, сулар һавабыз син. Син бит гаиләбезнең йөрәге. Күп булгандыр безне үстергәндә, йокламыйча үткән төннәрең. Балаларым кеше булсын диеп, гел борчылып йөргән көннәрең. Иң кадерле әби булдың инде. Оныкларны үлеп сөясең. Кияү, кызларым дип, балаларың алар өчен янып киясең. Бар туганнар өчен йөзең якты. Төп нигезнең ачык ишеге, һәр кем кайта искә алыр өчен сабый чакның җылы бишеген. Әни, әни, авырмалы берүк, йылмай әле, һәр чак көл әле. Син бит безнең өчен иң кадерле, газиз икәнлекне бел әле. Хөрмәтле Кадрия Кияметдиновна, бар матур теләкләргә дә кушылып, якыннарыгыз юллаган җырны бүләк итеп тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Багышлыйм мин, иң кадерле кешем әнием сиңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашы миңа. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Безгә тормыш бүләк итеп, җылы сүзләр белән мәктәпкә илтең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Безгә авыр чакларны да син күңелең белән һәр чак сизәсең. Улым кызым диеп, барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Улым кызым диеп, барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Әни диеп,
Gel kайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Яшикчебез тагыныда.